Хәйерле кич, исәнмесез, кадерле тамашачылар. Бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллеге һәм Башкортстан татарларының милли мәдәни автономиясы канатасында чыгып килүче Ихлас балкыш дини иҗтимагый тапшыруының яңа чыгарылышын сезнең игътибарга тәкъдим итәбез. Бүгенге чыгарылышыбыз Башкортстанның Кушнаренко җирлегендә гөрләтеп эшләп килүче Мизгилләр татар халык театрына багышланган. Күчле, булдыклы, талантлы абый-апалар, кыз егетләр эшли бу халык театрында. Хәер, сез моңа хәзер үзегездә инанырсыз. Сүзне аларга бирик. Жылының 7-нче январы бүгенге көнге кебек хәтерендә мин монда Кушнаренко халык театрына эшкә кайттым. Әлбәттә юллама белән киткәнем үзебезнең районнан. Менә уш китәрлек ис китмәле хәлләр. Киш быел 35 ел булды. Шушы халык театрында эшләгәнемә. Зур коллективка килеп кердем. Мин килгәндә 25-30 актер сәхнәдә уже. Һәм инде мин каушап та калдым. Әлбәттә каушап каласың бит инде теге яш чак 20 яш тулмаган иде әле. Шуның өчен инде авыр булыр дидем, куркып та киттем. Бик теге җаваплы эш. Халык театрының халык исемен якларга җыйналар. Шит кеше дигән спектакль белән. И мин шушыннан турыга китереп, менә шушы спектакльне теге эшләп чыгарга тиеш булганмын инде. Башка районга барып, якларга тиеш булдык шушы спектакльне. И әлбәттә, теге экзамен булды бу минем өчен. Ничектер җиңеп чыктым, эшләп киттем, поддержать иттеләр. Хезмәттәшләрем, шушы коллегалар, актерлар, актрисалар дигәндә үз эшмәкәр театрыбызның. Матур гөмер юлы үтелде. Театрыбызның тарихы бик бай. 58-нче елдан бирле драма түгәрәгеннән башланган. Минем дә шушы тарихына ветераннар белән, халык театры ветераннары белән берлектә теге өйрәндем, таныштым. Үзем беренче башлап халык исемен алмасам да, шушы халык исемен яклап, саклап каларга тырышып эшләп килдем. И менә күптән түгел генә Башкортстанда Балтач районында үткән елның 10 декабрендә шушы халык театрының исемен тагын бер якладык. Тагын бер дип ул 3 елга бер якланыла инде. Ә менә инде шушы 10 декабр күптән соңгы яклауны әйтәм инде. Сөйәсеңме, сөймисеңме дигән спектакль белән Флорид Буляковның спектакленең халык исемен яклап кайттык. Яклап кына кайтмадык. Көтелмәгән хәл бик шатлыклы, куанычлы. Гран-при алып кайттык. Без шушы театрыбызның юбилеен 60 еллыгын куанып, шатланып, горурлык белән каршы алабыз. Чөнки уңышларыбыз теге шукада район өчендә, Башкортстан өчендә бик шатлыклы хәбәрләр алып кайттык бит инде. Чөнки без Казан шәһәрендә Идел йорт дигән зур конкурс инде. Регион ара конкурс ул. Ул инде регион ара гына түгел, халык ара конкурслары регион арага күчерелде шушы пандемия чорында инде. Шушы конкурста без Флорид Буляковның «Сөйәсеңме, сөймисеңме» дигән спектакле белән гран-при яуладык. Казанда безне аңладылар, күтәрделәр. Без куандык инде. Татар театры булганга мин дә. Башкортстанда без конкурсларда катнашабыз. Ну, шушындай зур дәрәҗәгә җиткәнебез булмады. Ни өчендер Казаннар безне күтәреп алды. Без шуларга шатландык. Рәхмәтлебез без. Башкортстанда да инде югалып калныбыз, Аллага шөкер, конкурсларда катнашабыз, фестивальләрдә катнашабыз. Шушы театрның 60 еллык юбилей бит инде менә. Шушы чорда мин 35 ел эшлим, менә 35 ел эчендә безнең 3 гран-при. Актерларым бүгенге көндә 25 актер эшләп килә дип әйтә алам. Бер спектакльдә 5-се булса, бер спектакльдә 12-се, например. Күптән түгел генә шушы пандемия чоры буларак, без тукталып калмадык, онлайн спектакль чыгардык. Аналар көтәләр улларын Асхат Мирзагитовның. Анда 13 кеше катнашты. Ничек булса да тырышабыз инде. 60 ел театр эшләгән бит. Тагын да 60 ел Алла берсә эшләр.
Фатима! Фатима! Мне койда утыра икен ул, кашкан. Гүмір күрілмен қарбит, үште ашылап койткан. Нәрсе болды? Бір неде болмады. Соң болмағаш, гүмір күрілмен қан, едем күлдіріп, үште ашылап койттан. Жиелеп койттан ма? Жиел. Жиел, жиел, ері ол. Ауырлат, фатындарға келеше ол аңсы. Әйе, келемін да, кел. Неге ол бір ауызда ішітілмей? Әлі ерте әректір. Хе-хе-хе-хе, әтесін сізе қолып, күймалдап та көмей біт. Нәсіл шол, әрекланған бұла. Міне шулай ол, сен келесек дүния олым. Күндізлерін екі шәр тұрылда ден еоздырып, ұрман кесебіз. Түннерін солы өкші құйбыз. Сен олым, ашып мүшіңа дүнияға кел. Сен келуге өкшасы да болыр, болы да болыр. Міне әлі, томшылап-томшылап, бір тепен бол жидікті әлі. Міне шулай олым. Нәрсе болды енді тоғын? Қиын меңе, қиын. Көрмейсің мәне. Мен шушы халық театрына 2002 жылдан бері жүре бастадым. Ең башта мен музыкальный жоқтан билеуші болып жүрдім. Хамда 2018 жылдар Гыргыри кеулері деген спектакльде мені қатнашырға тәкдім еттілер. Мен рұқсат бердім. Хамда шушы Гыргыри кеулері менің бірінші шығыш болып дебейт әлемін де. Шуша Гыргыри кеулерінен соң театрға мүхәббәт ашылды. Мен оны күңілден кешіргеш, мен оны бүтен түрлі башта көрмеген күрлеріні, мен әдіншінің театрының көй бір элементларын елерін көріп, күңілге ашылды, шуна мен давам еттім. Хәрбірсе өзінші әлікілі спектакльдер оларыны кішіге көрсеттім де, шығам да шуша спектакльдерді мен өзімеден ендейдер, фәхім ендейдер, оқыл ендейдер, мәғәне алдым. Шынки хәр нәрсе біздің бүдін жода нәрсегәдір үйреті. Театрны халық ярата ол, театрны. Шынки онда жанлылық мені қарап тұрасың кішілер. Оны жанлылық ол тірілік. Ол ниндейдір бір тәрбие іш алып бара. Мені шушылай ішлемес, мені сүйесің ме, сүймесің ме дегенлер. Хатын қыз бетінде ол нәзекетлі болғаш, ол хәр бағыт ол құлағы білен іште. Ол шушы мүхәбәтіне сүйесің ме, сүймесің ме дейіп, екі бір түк сөзіне, сүйем деген сөзіне бір сөзіне. Ешіттір үшін көмір бойы шушы ерінің көзіне қарап тұрған. Міне, ер кіші шушы сөзіне ейтмеген. Дүнжада ол, ең башта, ол башланырға тиіштір, мен сені сүйем дегеннен. Шымдан енді қолғаны барлыққа келірге тиіштір дүнжада. Көй бір кішілер дүнжа қуам, дүнжа көтем дейіп, сүйем деген сөзіне де әйтәлмеші көмірлері ұзғанлар бардыр деймін. Шының үшін мен шушы театрының тәрбиесі мұхабәтті ешірге керек деген. Шынки мұхабәт кіне дүнияны бізе ола. Мұхабәт ұл маторлық ұл жандан келе көмілден келе. Міне менің қырымда гүзелі Хәлім қызы ұтыра. Бек ұялшан енді шының үшін, оның үшін де мене сөйлерге тұры келе. Ұзаным білен, мен шушы театрыны шұтласақ, үш театрдегі спектакльді шұтласақ, үш спектакльді ойнаймыз. Міне, нешік әйтерге, бүк талант деп кеше, мен оның білен, бізімді ихластан, міне, таныш тұтамын, шынки біздің
Мине күңелләр бер уйнаганда, ул оңнап тора, минем нәрсә әйтергә теләгәнне, мин оңнап тора, аның нәрсә сөйләргә теләгән. Безнең мине икебез без пар булып уйныйбыз инде 3-нче театр һәм бик тә ошый. Аңнарда гармон уйнады, кире яттанып калды. Гармон моңна тибрәне, гөлләрдән шыклар салды. Гөлләрдән шыклар салды, әйтерсең тиз башлады. Шикелеп китте кебек, әйел Таңларда да мұн ұнама, мұңлы болырсың балам. Бұ дүнияда мұңсызлар күп, нелер қылырсың, балам. Таңларда гармон ойнадың, әнейіңі тыңламадың, жүректерің сұзып сұздың, тілдерің мұңдаманы. Келе жатқан мұң түгіле, жыласын жылағандар. Yıklar yıkların bunu, sigenin uleganları. Sigeninden sihir de, sihir duymaganları. Bir gazaplı muhabbetten, emekli duymaganları. Dolasın duymaganları. Garmanşın girgemeviz, garmanı yılatadır. Belki yüzünün humurun, yılatıl unatadır. Harman dilleri patlaulu, ömürler tek bir güne. Harman türkü sızıla, sızılmay ömür güne. Manlı ömürler yıkışmay, mansızlar kibre gəli. Mansızlarla yatırga, harmanlar kibre gəli. Harmanlar kibre gəli. Мен инде бүген фурсаттан файдаланып әйтәсем килә иң беренче карлыгачлар турында. Шушы район мәдәният йортында Тәлгат Шарипов исемле һәвәскәр, танылган композитор, олы шәхес сәнгать җитәкчесе булып эшләй. Һәм смотрларда йөргән чакта бик талантлы егет һәм кызларга күз салып йөри. Шуннан аның уе килеп төшә, нишләп әле мин драм коллектив оештырмыйм? Драм түгәрәк оештырып, бик күп авылларда чыгышлар ясыйлар, 40-тан артык һәвәскәр, төрле эшләрен калдырып, төрле вазифаларда булсалар да, шушы сәхнәгатенә мөхәббәт тәрбияләп, һәрберсе дә үз рольләрен матур итеп башкаралар. Һәм дә инде 62-нче елда Мостай Кәримнең Кыз урлау дигән олы комедиясын сәхнәләштереп, алар инде шушы югары исемгә Кушнаренко татар халык театры дигән исемгә лаек булалар. Менә хәзер ничә еллар инде шушы исемне лаеклы горур йөртәләр. Ә мин үзем шәхсән 1971 елдан башлап шушы Кушнаренко татар халык театрына хезмәт иттем. 40-тан артык рольдә уйнадым. Рольләрдә гел җырлы рольләр һәм төп геройларда уйнадым. Мин шулар белән дә бәхетлемен. Шулай ук Әбей рольләрендә уйнарга туры килде. 80-нче, 70-нче, 80-нче елларда элегендә хозрасчетта яшәгәнлектәндер. Без гомеребез буе гастрольләрдә йөрдек. Ат чанасымында трактормы, нинди транспорт туры килә шулай. Бик тату йөреп, спектакльләрдә йөргән чакта, яңа спектакльне ятлап кайтып, мизансанага салып, кайткачтан яңадан шушы спектакль белән чыгып китә идек. Ә монда инде тагын бер зур күләмле әсәр белән халык театры эшләп йөрде. Менә шушындый матур вакыйгаларыбыз булды. Без инде үзебезнең максаттан яшьләребезгә шушы телебезне, матур гореф-гадәтләребезне, язучыларыбызның матур әсәрләрен сәхнәдә үзебезнең йөрәгебез аша тутырасыбыз килде. Һәм мин ялгышмыйм. Киләчәктә дә яшьләре Без күп, безнең татар халык театры яшәр һәм яшнәр. Театр ул бит тормыш, театр ул яшәү, театр ул бөтен булмышың белән яхшылыктан яманлыкны, кыенлыктан яхшылыкны аера торган ниндидер рухи көч, илһам яшәргә ышаныч тудырта. Менә шушы ышаныч белән безнең халык театры мизгелләр алга бара, заман таләпләренә карап, халыкның тамашачының сораулары буенча бүгенге темага кагылышлы матур әсәрләрне сәхнәдә үзләренең образлары аша матур иттереп тудыралар. Ахлый
Мин өз тумышым белән Бакалы районыннан 1971 елны Башкорт дәүләт университетының чит телләр факультетын укып бетергәч, Кушнаренко авылына эшкә йөбергәннәр иде. Менә шушында инде 51 ел, Аллага шөкер, балаларга хезмәт итәм. Шуннан 1973 елны ул заманда Ахнаф Мамлиев дигән режиссер мине театрга җәлеп итте. Менә шушы елдан алып, менә 46 ел Аллага шөкер Кушнаренко татар халык театрында хезмәт итәм. Төрле рольләр башкарырга туры килде. Барысы да миңа якын. Һәр берсенең бүгеннән уйнап китәргә мөмкин. Менә без театрның уйнауда үзе безнең халкыбызга хезмәт итү дип күрәм мин. Менә без инде халкыбызга, татар халкына, татар халкына гына түгел, Башкортстанда халыкларга да хезмәт итәбез дип мин уйлыйм. Менә безнең спектакльләребезне халык бик җылы һәм матур итеп каршы ала. Ул безнең өчен зур бәхет. Театрны яратабыз без. Безнең Кушнаренко халык театрын халык ярата ибет. Шушы шаклы халык безнең театрларга авылларда да тулып киләләр. Кушнаренда да мына яңарак без театр сөйәсеңме, сөймисеңме исемле спектакльне күрсәттек. Шул хатлы халык яратып кабул итте. Без аны яратып уйныйбыз. Мына үз гомеремне мен шушы театрдан башкаша, шушы мизгелләр халык театрыннан башкаша күз алдыма китерә алмайм. Мен монда килеп үземә юаныч табам. Элекке эшләп киткән дусларымны, бергә эшләгән коллегаларымны күреп кайтам. Миңа шатлык бу театрга килеп йөрү. Шулай бит, Галимхан. Дөрес инде, не Габдулла Тукайның сүзләрен әйткәндә, театр яктыга нурга илтә. Әйе. Шул мөнәсәбәттән инде халкыбызга хезмәт итәбез дип уйлыйм. Әйе, нур таратабыз. Нур таратабыз аларга. Тәрбия. Без шатбыз. Әбекәем, уйла әле, уйла, уйла. Өҗүрәт әле акылыңны. Нәрсә, нинди изге эш табабыз, ә? Нәрсә генә эшләргә инде, нәрсә эшләп карарга инде, нәрсә эшләп карарга? Таптым, таптым! Бар, булмаса, кәҗә астын чистартып кер. Вот яшмәк, ә? Синнән бит изге саваплы эш сорыйлар, ә ул кәҗә артын сөйли. Мин бит арты димәймен, асты димен, асты. Гомерең шушы юк барны сөйләп үтте инде, уйла әле, йөрт әле акылыңны. Нәрсә генә уйлап табырга инде, нәрсәләр уйлап табырга. Хәер, хәер бирсәк инде. Әҗәлгәме? Кит аннан әҗәлгә буламыни, берәр ялгыз яңга, ятимгә. Дөрес, хәзер. Хәзер. Ярай булды. Менә самаурны ана ятимә Сәлимәкәйгә илтә бир. Самаурны Сәлимәгә? Самаурдан да язсам ни бышагыма мыни синең гомердәйләрен? Бәй, алайсаң, нәрсәң барсың хәергә бирергә? Әнә, сандыгында кара көнгә дип җыйган акчаларыңга да шуны илтеп бир. Юк инде, юк. Миндә Андрей казнасы юк. Күнебездә бөтен әйәле алай кара түгел. Синең сараклыгың бетмәс. Төш әле. Бәрәш, моның йозагы кая булган? Әйе шул, әйе. Яңа гына эленеп торадыр ие. Туктале акчалар урынында микән? Бабай, акчаңны нәрсәгә әйләндереп куйганнар? Нәрсә бу? Приватизационный чек. Нәстәкәй ул. Хәйергә ярарлыкмы? Инәннең генә! Театрны бөтен халык та ярата, диделәр.
hem olşulayga dürüstte spektaklerge halk yürürge de yarata, korab oturırga da yarata, kotnaşırga da yarata, hem min de yaratam. Min 17 yaşlık kineşoğumda bu tiyatrda işledim. Onda rejissör Rauf Sakhavetdinov idi. Bik talantlıydı. Onlardan turmuş tecrübesine mine şuşu tiyatrına nişik spektaklini sahneye çıkarırga, spektakl üstünde nişik işlerge, dekorasyalarını nişik yosarga, butaforyalarını nişik buldarırga onlardan ürenip kalgan idim. Ol devam ite şuşu klubta işlegen minde mine bik zor tecrübe bulup dura. Mine şul tiyatrını yaratkandan buğandır yıllar ütkeştin. Жартулы менде сүзләре белән, күе белән аны бик яратып кабул иттеләр. Һәм менә инҗе Кималетдинова аны күтәреп алды, театрга киртте. Без аны кулланабыз. Ул 45 еллыгына язылган иде. Менә шу еллар дәвамында бер үзем җырлаган вакытымда булды. Вокал ансамбль белән җырлаган шокта булды. Квартет белән дә җырладык, без аны төрлечә кулландык. Бик рәхмәтлемен бу җырның яшәткәннәре өчен режиссерга рәхмәтем зур әлбәттә. Мин заманында бик яхшы җырлый идем, на сугыш мишәт итте. Җырчы булырым дигән идем, танкист булып киттем. Яшакта утыр. Яшакта мин дә гармонарда уйнаем, җырлый идем яшакта. Зәкия, җырла әле. Дәрле тамашачылар. Кушнаренко халкының гына түгел, ә гомумән тирә-юндәге төбәкләрнең дә күңелен яулаган Мизгелләр татар халык театрына багышланган тапшыруыбыз озагына да якынлашты. Быел үзенең 60 еллыгын билгеләргә җыенган театрга яңадан яңа үрләр яулауын телибез. Һәм әлбәттә инде һәр вакыт заллары тулы булсын. Киләсе очрашканга кадәр сау булыгыз.